жырлап әлләйінде оңалай olmaylar туған елде типкен сандуғашылар шиді жерлерде сойырай olmaylar мені сандуғаштың жырлайым үзіліп туған yoqqa ойым тартылған сандуғаштай шетте сарғайған ұшып қайтам жырым артынан ұшып қайтам жырым артынан Odашқаннар, сағынып телміргеннер, бұл жырымнан ізіліп тапсындар. Тілсіз жырсыз қалған сандуғашылар, туған елдеріне қайтсындар. Мен сандуғаш түгел жырлайым үзіліп, елсіз сарғай олар үшін екен, шет елдерге шықсам сақтырға. Ғибрет алыр үшін шық екен, ғибрет алыр үшін шық екен. Мені сандуғаш түгел жырлайым үзіліп, туған yoqqa ойым тартылған сандуғаштай шетте сарғайған ұшып қайтам жырым артынан, ұшып қайтам жырым артынан. Hürmetli Nizam, qarayım, benim altta bir bala otura. Aytım, düşerim dedi. Ol bulup çıktı ol. Ondan tanışıp gitsek ol. 5 yaştan karbon tarta başlagan eken. Ondan sonra muzika mektebinde okuyken, şundan sonra Anise bilen de tanıştık, birge söyleştik de 9'unu bitirgeç men Nizam, siz Qozonga kelseniz deyip. Şunlap da ol endi Qozonga kelip, mında muzika училищесine okuraga kirdi. Büyükçetini de okuyup, birinci kursdan hem Anise'nin bilen keldi.
Әнисе хәзер монда эшләп тора. Инде гаиләләр белән шушылай элемтәдә, әтисе янналар кайтып китеп йөриләр, бергә өйдән ижау белән элемтәдә. Һәм менә ул минем методиканы, минем сәнгатемнең юнәлешен алып барырга дип хыялланам. Ул шушны мине дәвам итәчәк дип карыйм. Һәм аннан соң инде күрәсез бит, ничек сөйләүдә, җырлауда Удмуртиядә булгач, Удмуртия телен белә, һәм татар телен белә. Инде русны әйткәндә, русча без беләбез без аны, инглиз телен дә беләм дип әйтте ул. Менә нәрсәдер. Молодец, инде молодец. Әйдә, энем, син хәзер минем кебек буларны җырлауларны өйрәт. Шушыннан соң теге әйдә, эшлә. Таныш бул. Мин карап торам әйдә. Ну, я, наверное, буду по-русски говорить. Син татарча белгәнеңне әйт инде башта. Татарча башта. Мин татарча беләм. Менә шул син татарча сөйли баштаннан соң аңламаса әйтерсең русча. Әйдә, син татарча әйт. Мин әйткән сүзне сез әйтегез. Ня-ня-ня. Ай-ай-ай-ай-ай. Рня. Рня. Ним-ним-ним. Ай-ай-ай-ай-ай. Бала ялкауланмагыз инде әйбәтләп әйтегез. Ай-ай-ай-ай. Нәрсә әйтә дип атасыз. Ай-ай-ай-ай, аннан да шәбрәк әйтегез. Әйдә. Ай-ай-ай-ай-ай. Шулай бу. Әттикәйләрем. Кара-кара тегене. Ним-ним-ним. Хәзер әйдәгез, туган телне бер куплетны җырлыйк. Ним-ним итеп. Ним-ним-ним, ним-ним-ним-ним. Җырлыйсың инде. Анда башка шеме? Инде җыр Йөрсен безнең урамнарда. бара икән ул. Күк йөзендә зәңгәр, күк йөзендә достым, балкып торган йылдыз шикелле. Яшь күңелем сине эзләп, сине көтә минем сөйкемлем. Яшь күңелем сине эзләп, сине көтә минем сөйкемлем. Таң атканда алысу, таң атканда достым, ишетәм соң сайрый сандугач. Мин дә җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулгач. Мин дә җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулгач. Күзем йомсам, ни өчендер инде, син торасың минем каршымда. Кул сузасың, шакырасың кебек минем, сөйлем сиңа шунда барсында. Кул сузасың, шакырасың кебек минем, сөйлем сиңа шунда барсында. Безнең урам буйлап узасың да, кузгалтасың йөрәк ярымны. Йөр матурым, йөрсен безнең урамнарда, тыңлар булсаң гына җырымны. Йөр матурым, йөрсен безнең урамнарда,
Аңлар булсаң гына жырымны. Матурым йөрсен безнең урамнарда, аңлар булсаң гына җырымны. Дус эшләрем уйныкыла, мин генә көлмим. Уянымда яман тапмыйм, ни булды белмим. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Мон колхозын устужать, ваньмы сушьяло. Ныльёс кине ук яратто вещерик яло. Ой, ты щеверныл ёс, малы сыщиеш. Шаляны утвалышки ты егетиес. Посмотрите, сердце бьется сильно у меня. Кого выбрать, я не знаю, где любовь моя. Эх, сіз матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сіз матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Ой, ты щеверныл ёс, малы сыщиеш. Шаляны утвалышки ты егетиес. Que bella cosa na giornata di sole, l'aria serena dopo una tempesta, bell'aria fresca
Mana ko'rdingmi, seni bilan da jırladım. Rahmat do'stlar. Mana şunlap da anlagansızlar. Bizning bu uchrashuv esenlikka qolsin. Chunki aytam bit, ata-onalarga salom aytdingiz. Abi bolalarga bigrak da ko'paytib salom aytdingiz. Chunki ular meni bilalar. Ata-onalar bilmasga mumkin. Abi babalarınızning ata-onalari ana тоже meni biladi. Benim yaş şaqda bir yaşta bolalarım var. Hazır endi mana o'sha bizning uchrashuvni tamomlaganda bizning Rim Hasanovning ko'rnakli ijro bor. Bu dunyoda biz yashaymiz ekan, yo'qqa tugil der. Yo'qqa tugil. Shoy beradi. Özümün bələkəsinin kimi bıçaqlarını iskə düşürdüm. Mindəsinin gibi kına yemirlər. Ömür tezlikdə də indi olayım. Kütüş kürgəni gibi kına. Şuna göre bir müzikini. Şuna göre kileşe gözüme dur bulsun. Birge olayım. Ətəyinizliklə bilen birge. Dünya imin bulsun. Xalıqlar dost bulsun. Dünya kileşe bəxətli bulsun. Hürmetli balalar okuşlar, mene her birge şuraşkaş, mende bu yaka gelip, mende tezilip, menşe balalar bilen birge karşıka düşegin dibes. İkurkem kese ikensiz, balalarının deli kambarav, gelşen kaldı yava men bardav,
Барсына да жауап бергенсіз, сіз мұғалим кіші екенсіз. Барсына да жауап бергенсіз, сіз мұғалим кіші екенсіз. Шығып дүниядан оны міне шunu жырлай бадайым, аңладыңыз балалар. Рахметжанды бірге құқтан бесен жемәлі. Мен телефондарына берейім әлі, әтеніңе берісің. Бүгін 24 февраль 2021 ел. Бүгін телефоннан сінің білен сөйлештік бітеймі? Қазір өзіңіз турында әйтіп кетегіз енді, өзіңіз туған күнлеріңіз, сонда исем фамилияларыңызны, анары мына бұл жарғаншық ойығыз, үйренгеніңіз болды ма? Міне шул турда өзіңіздің тұра. Аңлашылды. Мен Гильфанова Эльмира Фидаиль қызы болам. 2 октябрьдә тудым, 1987 елны тудым. Орша районында туып үстем. 5-нче мәктәптә укыдым. Мәктәптә вакытта җырларга ярата идем. Укытучылар гел әйдә җырла инде, матур җырлыйсың бит дип күңелне үстереп, шулай итеп гел концертларга чакыралар иде. Шуның белән идә җырлый башладым. Туганнар ишетә башлады. Туганнар арасында бәйрәмнәр вакытында шулай итеп сүз куеп җырга сырыйлар иде, җыр җырлый идем. Эштә кайбер вакытта шулай әйдәгез җырлагыз дип сырыйлар да. Аннарсын үсә-үсә аңлый башладым. Җырны былай гына үзеңчә генә җырлап булмый, барыбер бераз гына тавышны да куярга кирәк, һава алырга да өйрәтергә кирәк дип Миңгол Галиев турында күп кенә ишетә идем. Тагын бер аннарсын әйтәм, интернетта юк микән аның ниләре, хәбәрләре, группалары юк микән, берәр җирдә укытмый микән дип бүген кирип эзләгән идем. Ишенлап та Миңгол Галиевның вокал школасы дип контактта группа чыкты. Шуннан номер чыкты да шалтыраткан идем. Ул Миңгол булмады, икенче кеше, исемен хәтерләмим хәзер. Миңгол номерын җибәрәм хәзер диде дә, шулай итеп миңа номер җибәрде. Мин тиз генә шатланып, тоттым да телефонымны Миңгол шалтыраттым. Без аның белән телефон аша бераз гына таныштык. Ул мине бик хуплап, әйдә сеңлем бүген кил дип, минем теләгемне ишетеп, чакырды үзенә иенә. Бик зур рәхмәтемне белдерәм. Исән сау булсыннар.